Ата-әсәләр балаларының физик яктан гына түгел, рухи яктан да камил булып үсүен теләйм. Бала сирләп китһә, табиптар ничек дәваларга дарулар бирә? Бына психологик сәламәтлекте хаклау өчен төвәл генә рецептлар бармы? Кайсы соракта белгечләргә ярдәм һорап мөрәҗәгать итү мотлак. Бүген еш хакта һөйләшәбез, һаумыгыз. Эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы педагогика фәннәре кандидаты Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова. Һаумыгыз, Лилия Эштанова. Бына бүген генә яңалыктар тасмаһында шундай яңалык булды. 10 яшьлек бала югалган һәм бына инде көн дәвамында уны таптылар да. Бына бу ниндидер ата-әсә һәм бала арасындагы психологик проблемалар, психологик барьер булу турында һөйләйме? Әллә был әлегә баягы интернетта киң таралган 24 сәгатькә югалып тор дигән трендка халтаныргамы? Бұл икеһелә мына һәд әйткән ике күрһәткес бер-бере менән бәйле булуы мөмкин. Чөнки сынапта бүгенге көндә менә белгечләрнең фикеренчә һәм мына төрле хафалы күренешләрне караганда ла ата-әсә менән балалар арасында контакттың, яньле контакттың, шундай ягымлы, бер-беренә ихтирамлы, эске күңеленә игътибарлы контакттың югалып баруы күзең уңында тотыла. Бар шундай күренешләр. Һәм монда инде әгәр дә бала сынапта ул нимә өчен төрле шундай куркыныч уендарга ылыгып китә. Әгәр дә өйдә контакттың рәте булмаһа, әгәр дә баланың күңеленә, эске дөньяһына игътибар булмаһа, хис-тойгы даирәһенә нимәләр кисерә, нимәләр уйлай, ашатам, эсерәм, киендерәм дип кенә карай кайбер ата-әсәләр. Мин был конкрет бул осракта әйтмәйм, гомумән дөйм алганда шундый. Шул вакытта ул интернетты гына гаепләп, интернеттагы уеннарны гына гаепләп булмай. Иң беренче сәбәбен нә төшенергәрәк. Нимә өчен улар шунда барып ылыга, нимә эзләй, нимә табалар, ниндәй уларның теләктәре боемга ашырылмай, ниндәй нимә эзләйдәр алар. Менә шуны белгәндә, шул вакытта әлбиттә бу мәсьәләне хәл итәргә була. Ләкин шул вакытта тагыла әйтергәрәк, кайбердә әгәр дә без бу интернет уены менән бер көнгә югалып тор, уены менән бәйләмәһәк, бәлки монда әгәр дә ул бала берничә тапкыр касып китә икән, монда шундай күренеш булуы мөмкин, бродяжничество дигән. Был инде ул катмарлыгына мәсьәләгә инә һәм был осракта инде әгәр дә күп кабатланһа һәм сәбәпләрен берничек тә аңлап булмаһа, был мәсьәлә буенча җитди генә белгечләргә мөрәҗәгать итәргә. Был инде баланың психик торышында бәлки тәрәнрәк проблемалар барлыгына ишара яһайдыр. Сынапта белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк тә ул. Бына бездә ничектер был психологларга мөрәҗәгать итү ничектер күренеш ханала шулай да. Килешәһегезме был фикер менән? Был сынапта белгечләргә мөрәҗәгать итү мәдәнилеге гомумән дөйм алганда халыкта түбәнрәк дип әйтергә кирәк. Һәм без бит инде бүгенге көндә глобаллашуу процессларында яшәйбез. Билдәһезлек заманында без традицияларга гына таянып, буга тиклем булган алымнарны гына файдаланып, кайбер проблемаларны хәл итә алмыйбыз. Шуның өчен менә белгечләргә мөрәҗәгать итә белү был быны үстерергә кирәк халыкта, халыктың аңында. Ундан һуң тагыла шундай бер күренеш бар бит инде. Күп кенә ата-әсәләр без бала сакта шулай ук ата-әсәләрне тыңламадык, шулай ук ата-әсәләребезнең безгә вакыты булманы һөйләшеп иркәләп яратып утырырга дигән халтану да бар. Бу дөресме, әллә бүгенге балалар аерыламы? Безнең бала сакта. Бүгенге балалар әлбиттә һәр заман үзгәрү менән балалар да үзгәрә. Чөнки ул балалар бит инде үзенең заманының балалары. Һәм бүгенге көндә безнең заманда баланың гомумән кешенең психикаһына тәэсир итүче факторлар бик күп. Һәм монда инде тагыла әйтергәрәк, менә элекке заманда, менә хәтта без үскән заманда ла булды бит инде пионерия күренеше, шулай ук менә шундай оешмалар. Ягъни балалар һәм үсмерләр улар игътибардан ситтә калманы. Әйе, улар үзләрен ниндидер бер зур эшкә өлеш индерүче итеп тойдылар һәм үзләренең гомумән ошо яшәештә үзенең роли бар икәнен аңланылар. Менә бүгенге көндә шул күренеш шуны тергелер кирәк. Икенче формаларда әлбиттә яңыса, заманса, ләкин кеше үзен дөйем эштә кеше итеп тоймаһа, ул әлбиттә моннан кире күренешләргә югылырга мөмкин. Шулай итеп белгечләргә мөрәҗәгать итү кирәк.
Кемдәргә мөрәҗәгать итәргә? Гомумән кайда барырга, ничек табырга бундай белгечләрне? 1 гыйнвардан, менә 22 елның инде Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт педагогия университеты инде шундай проектка. Был проект ата-әсәләргә ярдәм итү проекты. Ата-әсәләргә психологик яктан, методик яктан ярдәм итү, консультациялар үткәрү. Менә монда инде монда балаларга ярдәм күрһәтү түгел, ата-әсәләргә. Чөнки сынапта үсмерләргә ярдәм итү үзәге бар. Балаларга ярдәм итәргә мөмкин. Яшьтәр һәм үсмерләр үзәге эшләп килә. Ата-әсәләргә кайда барырга? Димәк, ошо проект был моны Мәгариф министрлыгы тарафынан барлыкка килтерелгән проект, милли проект Мәгариф. Моны урысча әйткәндә инде ул национальный проект образования. Моны был ошо зур проект сектәрендә инде гомумән моны ошо проект булдырылып ята, эшләп ята. Был 2нче ел эшләнелә һәм безгә лә безнең Башкортстанда башка учреждениеларда аткарауны һәм безгә лә бирелде. Монда инде ата-әсәләр очный формала килеп консультация ала, шунан ала, дистанцион формала был инде телефондан шылтыратып. Әйткәндә, әлеге вакытта был телефон һандарын, хөрмәтле тамашачылар, һез экранда күрәһегез. Ошо телефон һандары буенча шылтыратып, безнең тамашачыларыбыз ата-әсәләр психологтарга мөрәҗәгать итә ала. Психологтар эшләй бу телефонда. Әлбәттә, онда әгәр дә шылтыратсалар, уларны язып алалар. Әгәр дә инде капыл гына зур проблема булмай, бәлки мәсьәлә булса, шул телефондан һөйләшеп тә хәл итеп була. Һәм тагыла әгәр дә инде катмарлырак мәсьәлә булса, уны инде менә интернет юсыктарында менә видеоконференция һәм итеп үткәрергә була инде шул айрым ата-әсә менән. Юлияштырна бына бер генә минут, һез язып алалар тинегез дә ул. Бында хәзер ата-әсәләрнең шылтыратырга икеләнү мөмкин, чөнки язып алынды, димәк кайдалар теркәлде, димәк анонимлык хакланмаймы? Анонимлык хаклана, чөнки ата-әсә үзе теләһә үзенең исем фамилияһын яздыра. Ага бит, мәсәлән, ул мөрәҗәгать иткән икән, хәзер генә белгес җавап бирә алмаһа, кемдер ага кире шылтыратырга тиеш. Һәм ул үзенең нинди менә үзе турында нинди мәгълүмат калдыра, шуны калдыра ала. Ул хаклы мәгълүмат калдырырга телефонын гына яки үзенең электрон почтаһының адресын калдырырга мөмкин. Шул вакытта мин яңадан шылтыраттан берничә минуттан дип әйтергә мөмкин, әгәр дә белгес шул вакытта капыл гына һөйләшә алмаһаның менән мәсьәлә буенча аноним үзеннән тора. Үзе ничек теләй шулай. Форманы хайлай тимәк. Форманы хайлай шулай. Шуннан тагыла менә бер гомумән был бит инде тик менә ниндидер бер вак проблемалар менән генә вакта түгел, тәрән проблемаларга гына кагылмаган был ярдәм, был дөйем гомумән ата-әсәләрнең мәдәнилеген күтәрү психология юсыгында, педагогика юсыгында. Шуга бар инде тагыла бер формаһы, был менә укыту конференциялары буласак безнең. Менә мероприятиялар укыту буенча. Менә уны ява иткәндә, менә хәзер безнең теге телмәрдә инде вебинарлар үткәрү. Һәрбер ата-әсә, мәсәлән, без берәй вебинарның темаһын бирһәк, ул шуга языла, онлайн тыңлай. Онлайн тыңлай һәм азагынан сертификат ала. Сертификат үзе өчендә ниндидер бер үсеш булырга мөмкин. Шул вакытта менә шул вебинарларда улар кайбер вагырак, тәрәнрәк, бәләкәйрәк мәсьәләләрдә, айрым мәсьәләләргә сыгып, безнең белән артабан һөйләшергә. Чөнки дөйем конференциялар бик кеше бик куркмай, дөйем тыңлап ултыра вебинарларда. Һәм был психологик яктан куркуды әдрәк кәмитә, борсылуды кәмитә. Монда мәсьәләләргә килгәндә, нинди мәсьәләләр менә мөрәҗәгать итәргә була? Әлбәттә, монда үсеш мәсьәләләре, менә балалар үскәндә бит инде мәктәпкә тиклемге балалар бит инде, мәктәп яшендәге балалар, үсмер балалар белән катмарлы мәсьәләләр күп була бит инде. Менә ничек итеп үз юлыңда хайларга, ничек итеп ата-әсә ярдәм итә. Һөнәр хайларга. Шулай ук бүгенге көндә имтиханнарга әзерлектә, хәзер психологик көсөргә төштеләр балалар өчендә, ата-әсәләр өчендә. Менә һезнең һүдегезне хуплап дәвам иткем килә. Бүгенге көндә хәтта шундый проблема килеп сыга, имтиханга әзерләнү бер мәсьәлә, икенче мәсьәлә балаларның бик укыгыла килмәгән мәсьәләләр бар.
бар, укыгыһы килмәгән проблема бар. Шул вакытта нисек итеп ата-әсәләргә балларын, мәсәлән, активлаштырырга, менә ул теге бала бит инде укыла укытыган киреһенсә каршы тора бит инде протез килеп сыга. Шуның өчен менә шул нисек итеп психологик алымдар менән матур гына әйтеп кенә шуны килтереп сыгарырга. Һәм әлбиттә менә нисек итеп алдан менә шул хәүфле күрһәткечләрне күрергә һәм уларны булдырмаска. Шулай ук менә аутоагрессив, катмарлы ситуациялар бар. Үз-үзенә артык йомылган балаларны күзәтергә, шунан менә агрессия күренештәре һәм ул нимә менән нимәгәлер барып олгашырга мөмкин бит инде. Аны бит алдан ата-әсә белергә тиеш күрһәткечләрен нимәгә карап. Булар түләүлеме? Был бөтен булган ярдәм. Юк, был бит менә шул мәгариф проекты һәм был бушлай. Ысынлап та, әгәр дә гаиләгездә сәламәт атмосфера хөкем итһен тиһәгез, бына ошо әлеге вакытта экранда күрһәтелгән телефондарын, һандарын йыйып, психологтарга, белгечләргә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Зур рәхмәт сезгә, Лилия Рыштовна, ошо әңгәмәгез өчен. Артабанда уңышлар теләйбез, проект уңышлы гына булһын дип әйтәйек. Һәм ата-әсәләрнең, гомумән кешеләрнең психологтарга мөрәҗәгать итү мәдәнияте яхшырак якка үзгәрһен дигән ышаныстабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, педагогика фәннәре кандидаты Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.